Сәлем, сезнең белән Райля Эфелтат. Без кабат яңа каталог башлыйбыз. Яңа каталог башланганда безнең нәрсә? Әлбәттә планерка. Шуңа күрә без бүген бик озын итмичә генә, тиз генә сезнең белән планеркада үткәреп алабыз. Ул безнең гадәти булмас. Ул безнең распаковка форматында узачак. Иң мөһим мәгълүматны мин алдан сезгә әйтеп куярмын дип уйлыйм. Иң беренче чиратта нәрсә әйтәсем килә? Бу каталогта безнең шундый күп яңа товарлар чыкты. Ул товарларны менә шундый парфюм чыкты. Парфюмда стирки дип аталабыз, карагыз. Гранулы да бу. Бик узакка исе кала икән. Мин шундый кеше, мин шундый исләр яратам. Мин бик яратам шундый исләр. Күрәм. Минем өчен булган бу. Алар төрле, менә мин шундый алдым әле. Монда җиләк тә бар, кура җиләге дә, нәрсә генә юк. Фруктовый алдым. Озын сүзнең кыскасы, бик күп акциялар һәм яңа товарлар. Аннан соң, икенчедән, безнең әлеге яңа каталог периодында 30 июльгә кадәр, бүген көннән алып 30 июльгә кадәр кушылган кулланучылармы, бизнес партнерлармы, аларга барысына да компаниядән бүләк биреләчәк. Аның өчен ни бары 1500 генә заказ ясарга кирәк. Әле сез шуның 500дән 20% ташламада алачаксыз. Һәм инде әлбәттә, икенче заказыгыз белән компания сезгә бүләк бирәчәк. Әле ул бүләк тә гадәти түгел, һәрвакыт агача түгел, сайлап алу мөмкинлеге бирелә. Менә шушыннан сез үзегез карап алачаксыз. Шуның белән шул планчаларны әйттем. Һәм тагын нәрсә әйтәсем килә. Безгә бик күп кызлар килде структурабызга. Инде без үсәбез, Аллага шөкер. Менә инде бүген икенче көнебез. Мин әле бүген генә уяндым. Планерка ясарга чөнки кичә бүген дигәндә без розыгрышлар ясап, сайтта бераз эшләп алдык кызлар белән. Ашкы булды шуңа күрә менә икенче көнне генә уянып планеркага чыктым. Иң мөһим нәрсә әйтәсем килә. Бу каталогта без 1+1 системасы белән эшли башлыйбыз. Әлбәттә инде барыбыз да түгел, кайбер консультантлар 1+1 системасы белән ул ничек? 1+1 системасы ул безнең 6 каталог дәвам итә. Шушы 6 каталогта без нәтиҗәбезне карамыйбыз, ләкин шушы планны без үтибез. Шушы 6 айда шушы системадагы планны ай сайын дип инде каталог сайын 3 атна сайын бара инде безнең каталог, бер периоды. Шушы 6 каталогны без һәрбер планын үтәп барабыз. Үтәгәннән соң безнең беренче доход 14400 була. Мин инде санап та күрсәттем, җибәрдем дә инде эш сайтларына, видеоларына җибәрдем. Шуңа күрә кызларга бу авырлык тудырмас дип уйлыйм. Аңламаган укучыларга яңадан аңлатам. 14400лек сезнең беренче доход булачак 6 айдан соң. Бу инде эшләнгән эш, бу инде каралган эш, эшләнгән тәҗрибә бар дигән сүз әйме? Бик күп кешеләр инде бу системада эшлиләр, шуңа күрә безнең белгән системабыз һәм кешегә аңлату да җайлы. 6 каталог һәм сездә 14400 беренче доход. Менә шундый зур доход, әкрен генә. Зур да түгел инде, ул безнең өчен беренче доходка 14400 ул бик зур. Сез инде әйтерсез 6 каталог бу бит инде 4 ай диясез, әйме? 4 ай акчасы утырган. Юк, кызлар 4 ай акчасы утырмыйсыз. Әгәр дә сез 50 балл ясыйсыз икән, сез беренче каталогта кечкенә генә бәләкәй генә доходка ирешәсез. 50 балл ясау ул безнең 26% скидка бирә. Һәм сез әле скидканы алып калмыйсыз. Сез әгәр дә шушы айдан ук бик актив рәвештә эшләп җибәрәсез икән, беренче айда ук сез беренче дәрәҗәне алачаксыз һәм дә сез доходка чыгачаксыз. Әлбәттә күп кешеләр уйлый, менә кеше хисабына кеше чакырып без доходка чыгабыз. Юк, бездә андый нәрсә юк. Мәсәлән, минем астагы кешем бик күп команда төзеп, эшләп, акчалай икән, әйме? Миңа аларның бер тиенне дә күчми кызлар. Бер тиен дә күчми. Без менә товарообороттан безгә килә доход. Аны без команда белән эшлибез һәм безгә бер-беребезнең эшләгән доходлары күчми. Аны мин төгәл итеп үземнең структурама гына аңлатам. Әгәр дә сез куркып торасыз икән, аңламыйсыз икән, әйме? Сезнең менә бик тәшвисегез килә икән, безнең структурага килә аласыз, без барысын да аңлатабыз. Безнең эшлекле чатларыбыз бар. Татар телендә дә эшлибез, рус телендә дә эшлибез. Аллага шөкер, бүген көндә без менә шундый эшчәнлек алып бара башладык инде. Беренчедән миңа үземә авыр булды. Аңламый идем беренче елны инде. Беренче ел ярым диярлек шундый очып йөрдем, чөнки бик күп информация керде, мин укыдым, мин өйрәндем, бут алдым, мин әйме. Икенчедән инде шикләнеп тә карый идем. Менә теге үземнең икенче югары белемем юрист булганлыктан, мин инде һәрбер пунктка дип әйтәсе килә иде бу эшне. Барысын да шулай итеп карап, анализлап, шуннан соң гына бик ныклап кына алынган кеше мин. Хәзер генә мин менә шундый тәҗрибә туплап, Аллага шөкер, әкренләп үсә башлады безнең структурабызда. Шуңа күрә куркып тормагыз, оялып тормагыз, сорагыз. Мин номерларны калдырам, WhatsApp номеры, шулай ук минем комментарида ссылкалар булачак, мөстәкыйль рәвештә язылу мөмкинлеге дә бар. Шуның белән шул, тагын нәрсә әйтәсем килә. Кызлар, сез молодцы, узган каталогта шундый яхшы эшләдек. Күпләребез яңа дәрәҗәләр алды, кемнәрдер 50 балл ясарга өйрәнде, 26% ташламага ирештеләр, әйме? Кемнәрдер 100 балл җыйды. Компания безгә 100 балл җыйган өчен әле партнерлар да бүләк итә каталог сайын. Менә шундый мөмкинлекләр булганда, сәяхәтләр шулай ук бар, әйме? Очрашулар, форумнар булып тора. Менә шундый зур мөмкинлекләр булганда, ничек инде эшләмисез. Аннан соң менә тагын нәрсә әйтәсем килә инде, озакка китте инде бу, менә шулай да әйтәм инде. Башка компаниялар белән нәрсә белән без аерылабыз? Бездә бик зур ассортимент беренчедән, икенчедән бездә бик зур бонуслар, бонус развития, бу теге үсеш, анда премиялар була, әйме?
ансы премия башкарда бар деп әйтсез, юк, безнең андый гадәти премия түгел, безнең мисал өчен материнский капитал. Менә сез кайсы компаниянең кеше бала тапкач акча түләгәнен күргәнгез бар? Менә сетевой компанияларны әйтәм инде. Безнең менә барса шуны чиста бара, безнең налогка да китә. Менә безнең бөтен нәрсә чиста шунда. Договорларда әйтәм шуны икенче белем юрист булгач, мин менә моны шундый итеп өйрәндем. Шуңа күрә мин менә урыслар әйтмешли в восторге мондагы системадан. Эшләү системасына алган компаниянең биргән бонусларыннан. Моны бары тик менә бер утырып, бер көн монда 2 көн анализлап, карап кына чыгыра кирәк. Һәм әкрен шулай итеп өйрәнеп, тәҗрибә туплап кына сез инде монда үзегезнең юлыгызны, юнәлешегезне табасыз инде, үзегезнең системагызны булдыра башлыйсыз әкрен-әкрен. Сезгә наставниклар өйрәтә, үзегезне кем кушасыз. Менә шулай эшләгәннән соң гына монда кеше шундый зур үсеш белән алга китә башлый икән инде дип аңладым мин. Чөнки мин инде беренче елына сетевойда түгел хәзер. Бер ел ярым дигәндә әле миңа анализ утырырга туры килде. Аннан соң инде киттем. Иң беренче мен шул Мәскәүгә форумга барып кайту миңа бик зур тәэсир ясады. Ул форумнан соң без үзебез теге кызлар белән җыелып, организовать итеп, шулай итеп йөрдек инде, оештырып йөрдек инде. Кызлар белән шулай өйрәнеп алдык. Татарстанда безнең Дагестан структурасы, шуңа күрә ул Дагестан структурасы аерылып тора. Кызу, анда менә кызлар белән рәхәт аралашуда. Һәм менә әлеге энергетиканы үземнең дә командама бирәсем килә. Алар да алга таба ниндидер бер үсеш үзгәрештә булырга тиеш дип уйлыйм. Ярар, нәрсә дисең килә, кызлар эшлибез, клиентский чат, статуслар бүләп торырга тиеш, һәрвакыт личный брендны үстерәбез. Личный брендка әле без бик тирәнрәк тотылачакбыз, постлар язырга өйрәнергә кирәк, яхшы иттермәйме? Аннан соң нәрсә белмибез, регистрацияларны барыгыз да өйрәнеп беттем. Менә бүгін дә инде безнең беренче кеше тапты, яңа кешеләр без килде, консультантлар белән эшлибез. Каталог башландымы, хәбәр биреп чыгабыз һәрбер кешегә, үзебезнең акциялар, барлык мәгълүматны без җиткергә тиешбез, наставниклар, әйме? Инде каталог ахырында һәрвакыт безнең нәтиҗәләребез барыбыз да. Һәр каталог саный безнең максат булырга тиеш. Әлбәттә, инде зур максат түгел. Мәсәлән, бу каталогта мин директор булырга тиеш түгел. Анда зур максат куймагыз, яхшы, чөнки сезнең булмый бер каталог. Үземнән алып әйтәм. Нәрсә әйтим? Куябыз, мәсәлән, сез килдегез икән, сез инде икенче каталогта, беренче каталогта сез беренче заказыгызны ясыйсыз, беренче шагыгызны үтәсез, адымыгызны, икенчесен үтәсез, һәм инде өченчесендә сез бизнеска кереп китәсез. Менә шулай итеп, әкренләп алга таба барабыз. Хәзер мин сезгә үземнең распаковканы күрсәтәм. Диванга җәеп салдым да заказларымны сезгә күрсәтергә булдым инде тиз генә, юқары алдыннан гына күрсәтеп китәм. Безнең порошокларга акция иде, кызлар, менә бу юлы инде менә теге шушы бәләкәй пачкалы порошокка инде карап күп кешеләребез шакката инде ничек шундый бәләкәй генә порошок 3 килограммны алыштыра алсын инде диләр инде күпләрегез, әйме? Бу безнең концентрат, кызлар, моны күп саласы түгел, 40 граммлап кына салабыз да юабыз рәхәтләнеп. Бик яхшы порошок, төсләрен дә әйбәт тота, киемнәрнең агарта да, искиткеч порошоклар, менә 3-не алдым. Скидка булганда һәрвакыт күпләп алып куярга тырышам. Һәрвакыттагыча инде минем заказымда 1-2 булса да шундый концентрированный гель була. Бу безнең соутлар юа торган, майларны да чистарта. Бик ошый миңа гельләре Фаберликның. Алган сайын төрлесен алырга тырышам. Бу юлы менә минем кара күмерле. Алоэ белән ясалган инде. Шулай ук менә безнең искиткеч шампуннарыбызның берсе дип әйтәсем килә. Кычыткан шампунь. Моны инде бу безнең легендар шампунь. Хит продаж дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Бик ошатып, һәрвакыт бик күпләп ала торган шампунь бу. Хезмәттәшләрем бик ярата моны, һәрвакыт миңа алырга кушалар инде. Мин үзем сату белән шөгыльләнмәсәм дә, менә хезмәттәшләремә шулай алгалап йөрим. Бу инде безнең Акваспрей антистатик для одежды дигән. Шулай ук бик кирәкле әйбер. Хезмәттәшләрем сорады. Менә бу дезодорантларны инде күп тапкыр заказ бирделәр. Үзем дә рәхәтләнеп кулланам. Шундай әйбәт дезодорантлар 48 сәгать буена безнең тән температурасын тирләгән очракта да плюслы билгесе белән генә тота торган дезодорантлар инде бу плюслы билгесе дип әйтүем инде кызык булып чыкты бу. Бик көчле тирли торган кешеләргә дә ярдәм итә дип әйтәсем килә инде. Менә 3 төрлесен заказ бирделәр, хезмәттәшләрем шулай ук. Шулай ук инде менә лаклар, моны инде шулай ук заказ бирде танышлар. Лак, помада, без инде безнең бүләккә килгән шул лак алган кешеләргә. Үземә менә шундый бер ачыш ясадым, күп тапкыр сөйләгәнем дә бар. Малафтилин заказ бирәм һәрвакытта, минем аллергиядан булыша. Шулай ук менә бу безнең ширкәт эшләүләрдән күп кенә
тешләгән бөҗәкләр күп була бит инде, күпереп чыга тән терисебез, әйме? Менә шулардан да бик булыша, ажуклардан булыша инде пешкән җирләргә сөртергә дә бик әйбәт икән бу. Миңа бик ошады. Мин аллергиядан кулланам инде бу Малактилин кремын. Бездә инде шундый тәмле исле сабыннар да бар. Менә бу батончик кебек ясалган. Анысы безнең нәрсәнеке булды? Витамины. Бу арбуз белән дыни икән безнең. Һәммәсе инде безнең манго белән папайя дигән. Менә шушындай үземә кечкенә генә аяк киеме алдым. Менә хәзер җәй кызу, үзегез беләсез. Хәзер без аны бергәләп ашабыз сезнең белән. Хәзер. Кулда телефон булгач, тиз генә ачып китереп булмый әле кызлар. Яңа хәзер бер секунд менә шуны җайларына. Сезнең белән бергә ашам әле, үзем дә нинди икәнен дә белмим. Менә. Кояшта киергә менә дигән инде бу. Мин моны акция белән алдым, скидкалар иде безнең. Хәзер дә бар әле ул скидкалар, кызлар, кемгә кирәк сорагыз яна. Мин номерымны да калдырам. Аннан соң һәрвакыт минем видео астында комментарийларда ссылкаларым да була, ссылкам була. Мөстәкыйль рәвештә дә сез Фаберлик интернет кибетенә языла аласыз. Менә шундый яхшы тегелгән әле бу. Җәй көненә менә дигән инде шундый стильный да икән әле үзе, шундый гына модный. Бик матур бит, күлмәк белән дә киеп була, джинслар белән дә киеп була, гомумән шортиклар белән дә киеп була, кем ничек ярата. Гомумән Фаберликның ай киемнәре ошый. Мин инде кроссовка да алганым бар, күп әйбер алганым бар шулай. Озак киям мин аларны ничектер. Миңа бик ошый. Менә шундый матур кечкенә басанушкалар булды әле бу миңа. Шуның белән шундый хәлләр, шундый распаковочка булды бу.